Шулай ук Пeygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aytты: "Инналлаха ва малаикату хаттан намлата фи худжриха ва хаттал хута фил бахри la yusalluna ala muallimin nasal hayra." Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aytdı: "Hakikatte Allah, onun ferişteleri hatta o'z uyasındagi qirmisqa, hatta sudagi baliq da kishilarni xayrlikka eratuvchi, ya'ni Allohning dinine eratuvchi uchun duo qilalar." Kishilarni xayrlikka eratuv, ya'ni Allohning dinine eratuv shuloq eng buyuk amallarning birisi. Ham go'limlarimiz ayta, agar dilar ilm egasi Allah'ın dinin öğrenip Allah'ın dinine öğretişi kişi Allah'ın avliyası bulmasa biz başka kişilerini bilmeyizdiler. Hem şuna göre kişilerini Allah'ın dinine öğretişi, hayırlılıkka öğretişi en yaxşı amellerinin birisini işley, hem o Allah'ın yakın bendesi. Şuna göre ilim ile iyelerini kişilerge din taratıp hayırlılıkka şakırışılarga ihtiramlı bulmak gerek. Аларга ихтирам күрсәтергә кирәк. Бирүк алар турында нашар сүзләр, аларга нашар гамәлләр күрсәтергә ярамый. Галимнәребез әйтә, галимнәрнең, ягъни Аллаһның динен өйрәтүчеләр. Галимнәрнең ите агулы диләр. Һәм кем аны ашый, әлбәттә иң беренче ул үзе агуланачак. Нигә аны ашый дибез? Чөнки кем кеше турында сүзләр сөйли, нашар сүзләр сөйли, ул әлбәттә аның итен ашый. Галимнәрнең ите агулы. Һәм ул аны ашый икән, ул агуланчак. Шулай ук Аллаһ Субхану ва Тааля әйтте: "Кем минем якын бәндәмне кыерсыта икән, мин бу кешегә сугыш белдерәм" диде. Бөек Раббыбыз сугыш белдерәм диде. Шуңа күрә, әгәр сезнең җирлектәрдә, сезнең арада, сез яшәгән җирдә гыйлем өйрәтүче, Аллаһның динен өйрәтүче, hayırlıkka şakırışı kişiler бар икән, бирүк алар турында нашар сүзләр сөйләмәгез. Аларга явызлыклар кылмагыз, алар белән көрәшмәгез, алар белән дошманлашмагыз, аларга булышыгыз. Шушы юлларында, шушы аларның бөек юлларында, ягъни хайырлыкка шакыруда алар белән бергә булыгыз. Һәм сезгә дә әҗр савап язылачак, һәм сез дә иң яхшы гамәлләрнең берсен эшләрсез.